столетие Татарстана, и вот мы уже сломали голову, как говорится, шул 100 лет Татарстанга, біз фикірлер жиябыз, нинди сіздің бар фикірлер. Нәрсе ол 100 лет узур нәрсе бетінде. Біз кеше болдық 100 лет Башкирияда. Бізге было так приятно, біз шулда басып тұрабыз. Әрбір башқұрт біздің білән исәнләшә, бүтін башқұрт біздің білән. Шундай біздің штабны яраталар. Потому что біз башқұртны 3 көнлек мында булды, біз совместно Курбан ашы үткәрдек башқұртлар белән. Біз алар белән ифтар үткәрәбез. Гүлнар Кимәдә Сабантуйда инде ничә ел, 3 ел иде, 3 ел менә алар инде. Шулар бик яхшы кич үткәрделәр кичә, значит, башқұртлар. Монда мизәлә җегетләре безгә сөйләрләр. Менә шу 100 летие буенча без фикерләр әле җыябыз инде. Вот. Bizning, значит, менә соңгы мероприятиелар һәр бара инде в декабре әле тагын запланированы поездкалар менә мин бардым менә бүген сөйләштек бит мин булдым 5 Сабантуйда, 3 Петровкада, барсында инде менә шул пропаганда, перепись населения. Менә ул бик серьезный нәрсә инде перепись населения. Вот. Шуңар инде тоже менә дусларыбыз белән сөйләшкәс, күршеләр белән, туганнар белән, племянниклар белән перепись населения без бик серьезно әзерләнергә тиеш инде. Вот. Меня, к сожалению, мафия не заняла первое место, но мы считаем, что вы первые все равно, без не. Вас будем поздравлять лучше, да. Вот. И тагын менә монда утырганда берәр кешенең фикерләре ниләре булса әйтегез, безгә әле кеше сейчас подходит инде. Монда самое главное үзара татарча сөйләшеп, үзара танышыгыз барсы да. Барсы бүтән кеше таныш булсын, дуслашып инде бер-берегезгә булышып бу зур шәһәрдә. Татар теленә битараф түгел. Шуның өчен монда төп сәбәбе җыелуның монда шушы. Монда инде ризыктан да түгел, безнең Аллага шөкер өйләребездә бөтенебезнең ризыклар да бар. Монда инде сый-хөрмәт булганга да җыеласыз дип әйтә алмыйм. Чөнки барыгызның да татар теленең киләчәге, татар теленең барлыгы сезне барыгызны да битараф калдырмый, шуңа монда җыеласыз. Беренчедән инде мин шушы мин иң беренче тапкыр Bugün irten kelip kırgаш, şimdi min aptırap kaldım. Rüstem abinin sözlerine, etken sözlerine, mında 150, 200, 300 kişi jıyıladık. Min indi aptırap kaldım. Mine hazırın için көңілден anlay başladım. Mında indi şunun hatlı kişi jıyıla. Barısı da bir güne tilek, bu tatar tilini saklap kalı, tatar tilinde söyleşi, tatar tili bilen birge bulu tilegi. İndi biz bugün Fəris abi da aytıb bitdi, xəlvə deyib günə ağızda xəlvə təmi əli barlıqqa kilmir. Xəlvə təmi ol, şu vaxtda bula xəlvəni ağızға salğaşqın. İndi tatar tilindən də min şuna aytasım ki, biz indi əllə qaysı tribunalardan söylesek de tatar tili kirek deyib, tatar tili əli bulmayda, barlıqqa kilməydə, kiləşəgi də bulmayacaq. İminlə mənə şuşunday Rüstem abi ismi kişiler, mında oturuşu yaş kızlar, yigitler bulmasa tatar tili bulmuyor. Siz indi şin көңілден min sizge rahmet eytem. Min indi Tatarstan Respublikası Minzele rayonundan geldim. Yaşlar bölümünde işleyim. Hem indi şin şınap indi özümün көңіл bilen min yaşlar bilen barsı da qarab turam baribir nişiktir. Yaşlar da bizning yoqda da, әлі ол bizning yoqda nişik tatar tili popüler buluğuna qaramazsan, ol baribir barısı da nişiktir Rusça anlaşırga tırışa bir-birisi bilen. Nişiktir әлі bizning özümning malaylar da, mine 2 malayım var, alar da indi
тегендей мындый русча сүзләр, әле без авылда торуга карамастан да, безнең семьяда бер кеше дә русча да сөйләшми. Ну барыбер алар инде ничектер тегендей мындый рус телен, рус сүзләрен кыстырып маташалар. Инде менә сез булганда, мин инде Мәскәүдә, мин Мәскәү җирендә, мин инде шанам, чын горурлык белән әйтә алам, менә шушы татар теле Алла бирсә, әле безнең дәврдә булачак дигән теләк минем туды. Чөнки менә бүген дә бер сезнең бер бәйрәмегездә булдык. Менә хәзер монда утырабыз, менә нинди матур җырлар тыңладык. Барсының да күңелендә горурлык хисе татар җырларын ишеткәч, татар көйләрен ишеткәч, барыгыз да кушылып, кул чабып инде барыбер бик күп телефонда утырсагыз да телефоннарыгыздан аерылып уже татар музыкасын тыңларга тырыштыгыз. Мин инде бик зур рәхмәт әйтәм сезгә, мондый сирәк мондый кешеләр булсыннар һәм инде һәр вакытта да сез булырга тиеш, без булырга тиеш. Татарлар ул инде карасагыз, татарлар алар нык тырыш кешеләр. Сез кирип карагыз татар авылына һәм башка национальность авылына. Җир белән күк арасы. Безнең инде пенсия 1-6 7 8 пенсиягә яшәүче әбиләрнең дә түбәләре уже профнастил. Уже рамнары буялып куелган, әби кредит алып булса да тырыша, димәк ул татар халкы тырыш халык. Без горурланабыз шул тырыш булуыбыз белән. Мин инде бик зур рәхмәт әйтәм, мин инде чын күңелдән сезнең белән танышуыма чиксез рәхмәтле. Мин чиксез рәхмәтле менә Рөстәм абыйга. Каяндыр ул ничектер шундый ризык булгач килеп чыккан безнең районга. Һәм инде безнең глава белән танышып, хакимият башлыгы белән менә хакимият башлыгының тәкъдиме буенча мин инде сезнең яныгызда бүген. Бик зур рәхмәт, шулай булып калыгыз. Татар телен инде һәр вакытта да сакларга тырышыгыз, ничек булса да. Аны инде барыбер бездән тартып алырга тырышырлар, нәрсә дә булса эшләргә тырышырлар. Ну, шулай булса да инде без нык булыйк. Нык булыйк. Biz нык булмасак, без инде үзебезнең югалтуга дучар булабыз, үзебезнең татар телен. Инде менә без адәм барлык халыкта туа, ниндер ашыга, тугаштан инде безнең тизрәк тәпи китәсебез килә. Тәпи киткәч безнең инде тизрәк мәктәпкә керәсебез килә. Мәктәпкә кергәч мәктәпне бетерәсебез килә, мәктәпне бетергәчтен институтны бетерәс килә. Ашыгабыз, ә бит безгә бит һәрбер тормышның, һәрбер көннең кадерен белеп яшәргә кирәк. Когда я вижу результаты, 105 человек меня поддерживают, поддержали. Хотя я всем говорил,
Да. Кстати, Денис Иганшин написал... Ой, Алина, а что ты меня не поздравляешь, а? Ты что? Ну, в общем, это, конечно, шоковая ситуация для меня. Ну, я рад, что татары Москвы поддерживают своих молодых. Но я уже не подведу вас, друзья мои. И вот, значит, Ильяс у нас очень активный, очень нам помогает. Он бывает у нас фан-клуб, если вы знаете, да, вот тоже мы вас всех призываем поддержать наших спортсменов, потому что спортсмены, спорт, Акбарс, нефтехимик, Рубин, это тоже часть нашей национальной идеи, часть нашей гордости, часть наших традиций. Вот Ильяс, значит, Хутлаева стал, Биган Аршат, и вот, значит, мы от, значит, штаба решили, мы очень редко кому дарим вот, эту грамоту, да, но это уже, значит, дело в том, что мы с этой грамотой, Ильяс, дарим свою надежду, уверенность, да, в вашем политическом и творческом будущем. Поздравляем. Да, нам очень приятно, вот, например, мы проводим благотворительную деятельность, да, все 22 года. Вот мы проводим благотворительность здесь, значит, с разными организациями, вот с Гульнарой многие в детские дома уже несколько раз ездили. Вот, мы в детский дом ездим в этот Агрыз, значит, Красный Бор, вот. И у нас вот, мы же никого не просим, да, мы никому не предлагаем. У нас часть молодоженов вот последние годы пишут вместо цветов, отправьте деньги, и пишут счет или Вавиловой, или какой-то благотворительной организации, да. Вот это, я считаю, влияние нашего штаба. Значит, это благотворительность, она должна у каждого человека, особенно у мусульманина, она это, значит, и вот было у нас такое новшество, вот так, мафия, такой проект, наверное, его назовем, да, вот, Руслан у нас здесь, вот, мы, значит, вот эта грамота, ее тоже вообще, ее в Москве, наверное, ни у кого нет, да, это от мечети Ярдам, которой мы помогли, да, вот, помните, да, мы собрали вот в мафии несколько раз деньги, отправляли, вот мечеть. Это уникальная мечеть Ярдам в Казани, это для слепых, там, значит, обучают, знаете, да? Там была много раз. Вот мечеть, посмотрите в этом в интернете Ярдам, Казань, да? И вот они, значит, подарили, храните ее, и, значит, дальнейшее ваше такое... Әнғам Атнабаевның ижатына гашыйк икәнемне монда минем белән танышкан кешеләр беләләрдер. Шуңа күрә мин сезгә Әнғам Атнабаевның шигырен сөйләп китәсем килә. Гомер дигән альбомымны карап чыгарга дип бирсәләр, яшьлек дигән 3-4 битен урлар идем. Әгәр күрсәләр, качар идем ерак җирләргә, яшьлегемне салып ияргә. Бу кайдадыр бик якында кебек. Кулны сузсам җитәр шикелле, кулны сузам диеп бер үрелсәм, өркетермен китәр шикелле. Мин яратам кояш чыккан чагын, җирнең өстен нурга балкытып, таба алмадым дуслар гомеремнең яшьлектән дә матур вакытын. Тик бу дөньяда һәр нәрсәнең була сызыгы. Яшьлекнең дә кабатланса, булмас иде, бәлки, кызыгы. Мин моны нигә сөйләдем? Чөнки мин үзем дә яшь дип уйлыйм әле. Әле гомер китабымны актарга бирмәделәр. Сезгә дә инде татар балалары, татар анакларын аларыгызга алып сөйеп утырганда, шушы шигъри юлларны исегезгә төшерерсез дип уйлыйм. Чөнки татар милләте ул һәр вакытта да үзенең кадерен белә торган милләт булды. Таптасалар да, иссәләр дә, телебезне бетерсәләр дә, без бүген дә әле исән. Чөнки Габдулла Тукайда юкка гына сөй гомерне, сөй халыкны, сөй халыкның дөньясын. Без үләрбез билгеле, тик үкенечкә калмасын. Таптасыннар, хурласыннар, тик җаның хурланмасын дип язып калдырган. Сезнең дә җаннарыгыз хурланмасын, тапталмасын, үзегезнең татар милләтеннән булуыгыз белән горурланып, шуның белән башка милләтләргә дә үрнәк булып яшәргә тиешбез. Чөнки татар дигәндә безнең тышкы кыяфәткә карамыйлар, ә менә шушы гамәлләребезгә карыйлар. Дустана, тату,
дус яшау, кайда гына булсак та менә шушындый җыела торган җирләрнең булуы, шушында гына без үзебезнең бер милләт вәкилләре икәнен тоерга ирек бирә торган кешеләрнең булуы, ул безнең горурлыгыбыз. Шуңа күрә мин алкышларымны Рөстәм әфәндегә багышлыйсым килә. Әйдәгез Мәскәүдәге татар штабы чакыруы, Рөстәм абыйны чакыруы бик зур рәхмәт. Чөнки әлеге бу хәрәкәттә, ул менә хәрәкәт дигән бүгенге конкурста без чалалар инде беренче этапкыр 5 ел аларны шулай котларга була. Менә оештыручыларга бик зур рәхмәтем шул, яшьләргә алар алга таба үзләрендә ышаныч тудыралар. Менә шунысы миңа бик нык ошады. Мин продолжительный һәр вакыт сөйләп тора тиешмесен, ничегрәк син? Фикерегез бетсә әйтегез. Ярый. Вот штаб турында нәрсә әйтергез? Штабта шулай беренче тапкыр. Мин башта килеп кердем. Монда әле штабны күргән җуй. Монда офисны күргән җуй. Чөнки бу офис менә Гөлнара да сорады, кайчан киләсез инде беренче тапкыр иртәннән соң инде кич белән кайчан кайтасыз дип, без өйгә хәзер кайтабыз. Монда өйдәге кебек. Һәм менә мондагы атмосфера, мондагы менә кешеләр белән аралашуда ул теге өйдәгечә, ул теге кунакта да кебек түгел. Менә ул үзенә үзе җәлеп итә инде. Штабта бик күп яшь кешеләр. Исәнмесез? Меня зовут Зухра Салахуддин. Я дизайнер мусульманской, соответственно, женской одежды. В штаб татар попала не так давно, чему несказанно рада и несказанно счастлива, потому что здесь постоянно звучит родная речь. Здесь очень весело, очень много интересных людей, интеллектуально развитых. С ними интересно общаться. Я бы, наверное, посещала каждый день штаб татар, и никогда в жизни мне это не надоело. Давай-ка похвалим за то.
Қайырлы кеш, қадірлі достар. Мен есімім Рамиль Тазидинов. Мен Қозаннан көшіп келдім Москваға. Бір ай мұнда yaşайм. Мені Фәнис Зиганша дегенде, татарша айтқанда шақырды штабқа. Бірінші мәртебе бүгін келдім. Бик шат болдым көруге. Татар яшьләрен бик матур жердә штаб урнашкан. Шуңа рәхмәт шакырган өчен. Бүгін премия, менә хәрәкәт премиясы булды, тоже бүгін хәрәкәт премиясы булды, бик ошады. Мен үзем инде шоу проектлары һәм кино проектлары белән шөгыльләнәм. Безнең Яңа дәвр исемле татарча яңа татар стилендә музыка буенча проект бар. Шуңа Алла бирсә, сезнең белән бергәләп эшләргә шул проект Москвада. Сезгә рәхмәт, уңышлар. Dünyada күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Dünyada күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Рахмат, айтыңыз, қол шабыт өзіңіз. Олдырамыз еттірішті. Барыңызға да бик зор рахмет. Шулай болып қалыңыз. Мен әлі бірінші генә шырашу болмасын. Алға таба да шырашулар болып тұрсын. Мен сізді Алла берсін.